Казан Кремлендәге Хәзинә милли сәнгать галереясы этнофэшн фестиваль кысаларында биредә махсус күргәзмә эшли. Монда декоратив гамәли сәнгать үрнәкләре тәкъдим ителә. Аларны Россиянең 30 төбәгеннән алып килгәннәр. Милли бизәкле киемнәр, бизәнү әйберләре агач һәм таштан, сыннар, курчаклар, күннән эшләнгән картиналар. Күргәзмәдә 500дән артык экспонат. 90нчы елларда аларның күбесе аерым кешеләр өчен генә күрсәтелгән. Араларында беренче тапкыр тәкъдим ителгән экспонатлар да бар. Мы привезли, кроме всего, художников, авторов. Экспонатлардан тыш без бу эшләрнең авторларын да алып килдек. Алар күргәзмә белән танышучыларга эшләре турында үзләре сөйли. Бу күргәзмә халыклар дуслыгын да ныгыта дияргә була. Авторларыбыз 20 төрле милләт вәкилләре. Безнең вазалар, шушы вазалар именно это авторские работы. Илсия Кузнецова татар кызы, Уфада туып үскән, хәзер Санкт-Петербургта яши. Аның ире фарфор эшләнмәләр ясый торган оешма булдырган. Күргәзмәдә үз эшләрен тәкъдим итәләр. Татарстанга кайту һәм этнофэшн фестивальдә катнашу Илсияне яңа идеягә этәргән. Без уйлыйбыз хәзер татар халкы элементларын кертергә безнең мануфактурага. Барысы да кул эшләре. Фестиваль кысаларында Камал театры каршында ярминкә эшли. Бирдә төрле халыкларның киемнәре тәкъдим ителгән. Татар модельерлары калфак һәм хәзитәләргә сорау зур ди. Башкортлар нәркәз дип аталган баш киеме, кашмау безнең изүләрне алыштыручы селтәр тәкъдим итә. Белоруссия кунаклары җитеннән тегелгән киемнәр алып килгән. Липецк өлкәсендә челтәрдән ясалганнары популяр икән. Люди стали избавляться от унифицированного и все больше и больше любить вещи, сделанные руками. Өстәл янында төрле җирләрдән килгән керамика осталары җыелган. Үзбәкстан, Мәскәү, Удмуртия, Чувашия, Татарстан этнофэшн фестиваль ул әле тәҗрибә уртаклашу урынында. Керамика осталары алдында хәзер үзләрен таныту, эшләрен киңрәк даирәгә тәкъдим итү бурычлары тора. Керамика дигән әйбер ул бик тирән әйбер. Ул Коръәндә дә язылган. Аллаһ Тәгалә кешене нәрсәдән яраткан? Балчыктан. Һәм инде менә бүгенге көндә балчык ул менә рухи, дини бер мугҗиза әйбер. Программада шүлмәкче Илгизәр Хәмидулла остаханә дә үткәрде. Аның күзләре күрми, әмма бу сәнгать әсәрләре тудыруга комачауламый. Бик зур теләк кирәк, ясарга, ясыысы килгән теләк кирәк. Мисал өчен әйтәм, минем 3 ай утырдым, абсолютно бер нәрсә килмәде, чыкмады. Но теләк бик зур иде. Тукай заманындагы костюмнар, камзол һәм калфаклар, ялтырап торган аяк киемнәре. Бу Казан дизайнерларының татар дөньясы дип аталган кием коллекциясе. Әлеге костюмнар онытылып барган киемнәрне безнең тормышка кертеп җибәрү максаты белән тегелгән. Главная цель дизайнера сегодня. Хәзер һәр дизайнер мәдәни кодны эзли, һәр костюм ул тарихның чагылышы. Без ул кодны таптык. Безнең өчен ул элеккедән калган кием үрнәкләрендә заманчаларын булдыру. Казан Кремлендә үз киемнәрен Россиянең 24 төбәгеннән һәм 6 чит илдән килгән 30 дизайнер тәкъдим итә. Аларны әле 5 августка кадәр һәр кичтә күрергә була. Илгиз Шәкүров, Олег Мыльников, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.